Ул вакытта герой деген исем булмаган, ул геройга атап келейин. Һәр беренең кылыстары төрлечә. Менә үкенескә күрә башкаларның исемләре билде. Ул вакытта Санкт-Петербург кала, Петроград деген исем була. Ай, алтын ярым ай һәм яшел төстә булган менә шундай билдә тагып йөргәннәр. Ул башкорт гаскәренең билдәһе. Шу башкорт дивизия, башкорт бригадаһы ул шу гарнизонга буйһынган була. Ул алар билдәле язучы була. Сабир Кадыров. Мені нык итеп әрләнде, Курайды угылткан өчен. Мен хәзер кайтарып берәм. Башкортстанга Курайып килеп. Немец самолетының көпшәһенә эшләнгән Курайдыр дип уйлайм инде. Шул Курайдың әптешем бетте Тимер Курай менән. Шаймаратовтың үкенескә күрә генерал формасындагы бер фотография юкланмаган. Тик полковник формасында. Yine onda da bir 30 taqır o'tirib ketgan. Şoğa görə ada аңлай башлаганнар, ada аңлай баш. Казактар, башкорт полктары ул еңел кавалерия тәшкил итә. Иң кыдыгы аптыратканы әле шулай ук сиселмәгән мәсьәлә булып турып калганы менә ошы. Ул үзенең кылыстары һәр беренеке бар, evet. Әйе, беренчедән нимәгә әйтеп әйтергә телим? Менә ортага утырган менә бул егет ул минең якташ. Ул Күршәулдан, Илайыр районының Балапан авылынан, мөгаен менә бул Муса Муртазин бригаданың яугирләре. Бул инде 20 елда Польша фронтында, ягъни Польшага поляк гаскәрләренә каршы хугыш мәлендә Совет Польша хугышы дип атала 20 ел шунда. Унда инде апрелендә 20 апрелендә башкорт бригадаһын шунда хугышка ибәрәләр. Һәм шунда менә төшкән фотография. Менә был ошо фотографияны мин ошо взвод командиры Илайыр районы Балапан авылынан ул Заһидулла Кабнабаевтың тугандарынан ошо фотографияны миңа сканышлап бирделәр. Менә был шәхес ул бик данлы шәхес, чөнки ул менә тап ошо угышта унда инде Киевті поляк аскерләре басып алган була 20 елның яйында, майында. Һәм башкорт бригаданы менә теге 40 елда 12 елга 12 башкорт кавалерия дивизиясы Днепр шоссыга бетне форсирование Днепра дип атайлар. Менә улар да шул 20 елда шул операцияны эшләйләр. Улар ошо нәмәнең Днепрда форсировать итеп поляктардың темир юлды кыркырга ойлайдар. Оларга задача қойылған була. Олар оператив, башкорт бригада. Шул Днепрда сыгып, поляктарга каршы угышкан өчен ошо Заһидулла Кабнабаевка һәм байтак кына башкорт ягерләренә Кырлы байрак ордені бүләк ителә инде. Кырлы байрак ордені ул мәлдә ул вакытта герой дигән исем булмаган, ул геройга атап килә инде. Менә шундай шәхесләр улар. Киемгә килгәндә без менә күрәбез, кылыс булган. Ул кылыс әлбәттә кавалерия кылыс ул вакытта кулланылган. Абынык хәтта пистолет та бар. Һәм менә формаларда күрәбез, монда гимнастерка теге Саворотка дип аталган менә теге элек шундай булган гимнастеркалар күрә. Әйе, ситтәлләр тагыл. Элек теге Россия армиясындагы кабул ителгән гимнастеркалар. Һәм менә без күрәбез, һәр беренең гимнастерка төрлесе, ул вакытта юклык, әле бердәм форма дигән нәмә булмаган, граждан хугышы усуры. Һәм хатта күрәбез, һәр беренең кылыстары төрлесе, кылыстары нәмәләре. Менә бу взвод командирының күрәбез планшет. Планшет бар, әлбәттә теге карта. Исегрәк. Основательный кешеләр бис. Менә шундай был инде геройдар. Менә үкенескә күрә башкаларның исемләре билде. Исемләре билде. Кыскасы. Ай, был фотография нәмәлә Санкт-Петербургта төшерелгән. Шулай башкорт гаскәрләре, башкорт кавалерия дивизиясының эскадроны монда инде башкорт кавалерия дивизиясы онда хугыша. Шулай ук теге ул вакытта Санкт-Петербург кала, Петроград дигән исем була. Шул мәлдә менә ошо Петроградты аклаган усурдагы башкорт яугирләре һанланган. Әйткәндәй, иң кызыгы шунда башкорт гаскәрләренең менә шул Санкт-Петербургта булган фотографиялары бихисап. Менә уларды
Тиги Санкт-Петербургта мүмкүнлүктөр да зор болгон бит энди. Фотографтар да көп болгон. Шуга улардын һәр бир ерин, һәр бир вакыйгалары, кайда булгандар, нисек булгандар көп фотографиялар. Хатта мин 19 жылда 100 жылдыгына арлап шул фотографияларды 100 фотографияны топлап, белекей генә альбом китапта сыгаргайным багышлап. Мына шул безнең тарих инде. Мына был фотография шулай шул әле әйтеп үткәнемсә Петроград, Санкт-Петербург калаһы менән бәйле. Был инде октябрь айы. Мына был 3-нче башкорт полкын, башкорт кавалерия дивизияның 3-нче башкорт полкын фронтка озаткан мәл. Һәм мына без монда күрәбез башкорт дивизияның итәкчелеге, мына монда кавалерия дивизияның начальниги, мына эргәһендә комиссары тора, ул билдәле башкорт эшмәкәре, тиякта тагы бер комиссар тора. Һәм уларның мына ул кулында без күрәбез башкорт гаскәренең билдәһе ярым ай менән мына оромпасында ярым ай, алтын ярым ай һәм яшел төстә булган мына шундай билдә тагып йөргәннәр. Ул башкорт гаскәренең билдәһе. Иң кызыгы шунда, онда башкорт дивизиясында хезмәт иткән башкорт милләтеннән булмаган кешеләр дә шул ярым ай менән йондызы, хатта мусулман булмаган кешеләр дә шул ярым ай менән йондызы тагып йөргәннәр. Фотолары күп. Мына шундай башкорт тарихи инде. Мына монда бер күрә уртаһында торган кеше, шул ук билдәле кеше ул, ошо Санкт-Петербург, Петроград ныгытма районының, ул укреп район дип атала инде. Шуның коменданты Авров дигән кеше була. Шул мына ошо озаткан сакта төшкән фотография инде. Ул башкортлар ман булганмы, әллә нисек? Ул гомумән каланың укреп районы начальниги. Мына шул гарнизон, ошо башкорт дивизия, башкорт бригадаһы ул шу гарнизонга буйһынган була. Укрепленный райондың. Мына шул укрепленный районның итәкчесе мына ошо Авров дигән кеше тора инде шунда. Шундайрак. Бұл инде икенче тарих, башкорт яугирләре. Бұл самолеттандыр, бит. 42-нче ел самолеттандыр микән, кайдандыр белмәйбез. Монда бер шәхес таныла. Мына шул карап утырган ул башкорт кавалерия дивизиясының полит сәяси бүлеге начальник урынбасары, ул адак билдәле язучы була. Сабир Кадыров. Ул адак Шаймуратов турасында Урал бөркөтү дигән китап яза. Диктант булды моның. Уның мына шул кеше. Мына бер якта утырган курайсыны Башкортстанның халык артисты Хөрмәтулла Азали улы Үтәшев аразлайында. Ул мына минең атайымның ике туган агаһы булырга тиешле фронтта һәлак булып калган дип. Мына шундай фараз килтерә инде. Курай буенча сынапта мына икенче фотография булһа, онда фотографиялар мына телгә алырга була. Мына бында тап теге тарих. Мына бында билдәле теге Бакый Вәлиев ультра Курайында бергәһендә күрәбез. Кемде? Таһир Кусимовты, командирның артында ультра язучы Әхтәм Ихсан күзлекле. Ул ана алак сакма туяк аттарда дигән китап язган кеше. Ул Кырлатлылар дивизияның Кырлатлылар гәзитендә эшләй. Һәм менә бу Курай тарихын Бакый Вәлиев мин үзем заманда 2000 елда шу бөек юбилей канлы Сибайга барып унан интервью алгайным. Ул вакытта инде ул яшьтә ултырган. Ул ветеран әле Сибайда исән ине. Ул бик тарихын һөйләне, сапта теге минең Курайым шулык теге үлән Курайны ди. Шунан югалды ди. Менә Таһир Касимов Курай тыңлай торган иде. Шунан Курайымды югалттым ди. Һаваша бер һаваш сыкканда диме. Шунан мине нык итеп әрләне ди. Курайды югалткан өчен. Шунан мин хәзер кайтарып берәм. Башкортстанга Курай яп килде. Әрләп нык асылды ди.
Şunda Kuray'ın bir valtkan. Bir mel bedin zенитчиктарды bir nemelerde Немис самолеттің бомбардировщигін атып düşürген. Бұл дайыр көсіне бетеді бар барып ана немесін алығып, бір ай көпшәһін алығып дейгені Құрай ішләтіп. Һәм шул көпшәнән, тесламда ед көпшәнән, теге неменің Немис самолетін Құрай ішләп, шул Құрайды уйнап йөрді. Мына бұл көрәң шул Немис самолетінің көпшәһінен эшләнгән Құрайдыр деп уйлайым инде. Һәм ул ветеран Бакый Валиев әйтте инде, шул Құрайды уйнап тешем бетте Тимур Құрай менән деп адак бүгенге көндә ул Құрай тарихи реликвия буларак бүгенге көндә Сибай туган якты өрәнең музейында һаклана инде. Менә шул тарих монда күренә. Сапта Таһир Күсемов әйтәләр бит баласыктан сыгып китеп адак хезмәттә булып, хәтта телен дә дирәк теге башкорт телен дә онытыңкыраган дип әйтәләр. Адак мына әмма кешенең күңелендә нык булган Құрайга Құрай тыңлап шундай рухлы шәхестәр булган. Әйткәндә Таһир Күсемовка быел юбилей булды бит инде менә февраль аенда яңарак кына. Артабан Пәрнесе факт сөйләгез. Бұл аңлауымса, ярлауларынса теге дивизия май айында фронтқа датылалы һәм ул күнекмәләр үтә бит инде. Курск өлкәһенең Тербуны дигән yerендә күнекмәләр. Менә шу фотографиялар шунда төшерелгән фотога. Бұл Шайморатовтың бернисә фотографияһы һәм унда байтак кына фотографиялар шу атнан төшкән. Шул береһе инде. Монда күрәбез инде Шайморатовты әле менә формаһы полковник, дүрт теге шпалы тейдәр бит инде. Ул вакытта әле погон инмәгән. Бу 42нче елның яйе. Шул усурда төшкән фотография инде. Әйткәндә Шайморатовтың үкенескә күрә генерал формаһындагы бер фотография юк хакланмаган. Тик полковник формаһында. Әлеге һөйләшкән темага кайтабыз. Инде никесе Бұл шулай мына башкорт полктары бит инде казактар менән бергә йөргәннәр. Гомумән казактар, башкорт полктары ул еңел кавалерия тәшкил иткән. Еңел кавалерия ул менә нимә өчен уларга? Уларга теге спецназ, махсус команда формасында йөргәннәр, чөнки улар теге французларның туп-тура бәрелештәрдә катнашмаганнар күпсеракта. Уларда булган теге диверсия, кайдалар кирәк урында капыл гына барып һөҗүм итү, нәмә тудыру, паника тудыру һәм менә шундайрак, чөнки ул еңел кавалерия булган. Мәсәлән, французларның русский стилендә теге авыр кавалерия булган, кирасир менән нәмәләр менән теге нәмәләр менән коралларла. Инде башкортлар, казактар. Әмма барыбер менә шул теге капыл уларның төп нәмәһе бит инде казактарның да башкортларның төп теге өстенлеге булган етерлек, мобильность, оперативность. Капыл гына килеп һөҗүм итеп, тоздырып китү инде бурыстар. Менә монда күрәһең шул башкортлар менән казактар, теге француз пехота менән алып баралар. Менә күрәбез казак инде һүнгө менән, башкорт ук менән. Менә укты казак. Укты беренче тәүгә күргән сакта французлар сатта көлүп караганнар. Теге тонсы бар, үзләре бит инде теге һазма мылтыктар менән шундай теге яңа этап битендә югары, булар теге борынгы заманнан килеп сыккан. Оны аңлагандар. Вакыттан һин һазма мылтыгыңды бер аттыңда бер 15 минут атты. 10 минут яһап тораһың бит. Шул вакыт эчендә башкорт бунда бер утыллаган, һин онда әле бер 30 тапкыр үтереп киткән. Шуңа күрә аңлай башлаганнар.
капыл гына келип якынлап үлгүрһәләр башкорттар, инде ук менен инде Хасар керек. анда теге хасып үлгүрүп булмай инде. Булмай. Шуга күрә шундайрак ул неме булган инде. Менә бу фотографияның нимәһе кызык, бу әлбәттә гаилә фотографияның кыркып алынган фотография. Бunda Musa Murtazin bilsem ben özüm de yazıp gitkenim. Musa Murtazin'den neysindir? Ayı mana 20 fevral onun tuğan günü boyunsala, onun mana nagradaları boyunsala, horavlar baytak tuğa, çünkü neysindir? Onun üst ordeni bulgan dep. Yazdılar, nişva göre onun boyunsa makale öğrengeyin, makalehan yazgayın, tuğan gününde onu 20 dekabr dep. Birlikte tuğan yanında onu aytып алып 16 yıl konferensiya болған, мен Аксарабашта өйрәнеп, ул мәсьәләләр буенча сыгыш яһаным. Үз ордені булмаган, оның 2 ордені, чөнки оның документларында, личный карточкаларында только 2 ордені тора телгә алына. Туган көне буенча оның вакыты теге анкета арестованного дигән оның документы бар, онда ул яңлыш әдрәк язылган, теге күчерге кулга алынган сакта аңлашыла инде. Шуға туған яғында иншалла оның өсіндір 20 декабр деп ойлап, оны 20 декабр деп китап қалайынып кеткенін. Ол мына оның карточкаларында онда 20 февраль деп бітірген алған. Ең қыдығы аптыратқаны әлі шулай шешілмеген мәселе болып тұрып қалғаны мына ошы. Ол өзінің званиеге камбрик деп атала. Яғни қыллар мен барлыққа келгәс, теге қыллар мен батша ұсырындағы бүті звание исімдерден баш тарталар. Hem yangi isimler bardakka gele. Камбрик, командир бригады, Камкор, командарм, Камзвод, hem başkalar. Кампалка деген барак. Камбрик деген дәрежә була бит название ул сорда. Hem оның рәсми рәвештә караһаң Камбриктардың ошы бер генә орын булырга тиеш. Ондағы мына тарихи сығанақтарда қараһаң бітә. Musa Murtazin өзі Камбрик, өзінің 2 орын бұл Камдив званиені атап келе. Мына әлі күнде менің шешілмеген мәселе, көп күнә сығанақтарды қараным, үйренуге тырыштым, әлі адағана сықманым. Әмма менің аңлауымса, бұл нәме болуы ихтимал. Ол битенде Ябай бригада менен итәкселек итмәгән, оның бригада аталган отдельная бригада, ул аңлатыла инде. Мәсәлән, бригада була дивизияның составында. Дивизия 2 бригаданан тора. Дивизия Ябай бригада була, ул дивизияның составының эсендә була инде. 2 бригада була, 2 бригада бер дивизия тәшкил иткән. Башкорт бригада ул айрым башкорт бригада дип аталган, ягъни оның статусы икесерәк булган. Шуғанан сығып та күрәһең ошу оның теге статусы Камдивқа, яғни Камдив званиені, яғни командир дивизия званиені тап кигәндер деп ойлаймын. Әмма оның рәсми рәвештә званиенің исеме Камбрик деп атала. Камбрик. Әмма мына оның қолындағы теге билдәләргә караганда ул Камдивтікі. Әліге парадокс. Әмма мен шуға әлігіне әйтем, қабатлайым, шул командир отдельный бригада статусы юғарырақ болғандар деп ойлаймын. Шуға ол ошындай билдәләр йөрткәндер деп ойлаймын. Сәлам, мин Галиян Сынбулатов, һеҙ Йыһан каналында. Рәхмәт барығыҙға, кем лайк ҡуя һәм репосттар эшләй. Һәм дә ҙур рәхмәт бағыусыларға. Әгәр ҙә һеҙ каналға аҡсалата ярҙам итке килһә, экранда күрәһегеҙ QR код. Ул эшләй Тинькофф банкы аша. Һәм дә Boost Donat сайтына видео аҫтында һылтанма бар. Һәм ул Boost сайтында ҡайһы саҡ айырым махсус видеолар сыға.